Сәлам! Мин Фәридә Гатина булам. Казан шәһәренең Шиһабетдин Мәрҗани исемендәге 2-нче татар гимназиясендә белем алам. Һәм тирә-юньдәге бар нәрсә белән кызыксынам. Шуңа күрә мин кабат Татарстанның табигаты тарихы музеенда. Иң кызыгы ул динозаврлар. Килешәсезме? Беренче динозаврлар моннан якынча 220-240 миллион ел элек барлыкка килгәннәр. 160 миллион елдан соң алар каядыр юкка чыгалар. Динозаврлар, сез кая? Ау! Менә таптым берсен. Дейноних. Дөресрәге аның сөякләре. Буе минем хәтле генә. Карагыз. Дейноних әллә ни зур күренмәсә дә, бик куркыныч йырткыч булган. Аның башы кечкенә, алгы очлыклары озын булган, аяк табанының икенче бармагындагы зур тырнагы белән үтерә алган. Мин дә тырнак үстерәм әле. Класстагы малайлар ачуымны китерсә, хоп, бетте китте. Йырткыч тырнагы Дейноникка үзеннән 3-4 тапкыр зурлак табыш ауларга да ярдәм иткән диләр. Бу гипотезаны динозаврларның калдыкларын тикшергән галимнәр әйткәннәр. Әлеге галимнәрне палеонтологлар диләр. Алар менә шундый калдыклар табып, каян барлыкка килгәнен ачыклыйлар. Бу музейда хәтта палеонтолог булып та була. Я, эзләнеп карыйм әле, бер динозавр чыкмасмы? Сабантуй табигатьнең әле без белмәгән серләрен ачырга ярдәм итәр. Языл, укы, ноябрь саны нәкъ менә динозаврлар турында. Ә бүгенгә мин сезнең белән саубуллашам. Пока!